Хаммагыз кадерле достар, бүгін бізде кайта аваз тапшыруының сираттагы сыгарылышында Башкортстан дәүләт концерт залының төп солисты, Башкортстан Республиканың атқаданган артисты яна Марсель Котоев. Хаума Марсель. Сәлем Алина. Бүгін біздің тамашачыларга нинде ер күстәне салып келдің? Бүгін мен тамашачыларга данлыклы біздің башкорт халык йыры Буранбай дегендерді алып келдім. Біздің битинде бәләкәй генә традиция бар, башкорт халык йырларының тарихы менән таныштырып үтү. Әйдә инде был йырның тарихы ниндәйрәк? Әлбәттә, был йырның тарихы талантлы, танылган йырсы, импровизатор, сәсән, оста курайсы Буранбай Коддусовка бәйләнгән был йыр. Буранбай Коддусов 6-нчы башкорт кантоны, хәзерге Баймак районы Искесибай авылы старшина булган. Шәп һунарсы, мәргән уксы, кыю ир удаманы булган. Үзенең башкорт йырдарын, халкын яклайм дип, ул башкорт егеттереннән торган гаскәр тупларга ниятләнгән. Һәм моның турала душмандары белеп калып, Ырымбурга ялау ядалар. Һәм Буранбайга беренче тапкыр сакыру кагыды ибәрәләр. Һәм Буранбай бул сакыру кагыдына инкар итә. Шуннан Буранбайды Себергә хөргөнгә ибәрәләр инде. Менә шунда Буранбай хөргөндә йөргән вакытта үзенең туган ягын, туган илен, халкын хагынып, хаттар язган булган. Менә бу шул хатты укып, авыл халкы Буранбайга арнап ошо йырды язган инде. Бул йырда менә шундай сүзләр бар. Табак тагына табак ай аккагыз Буранбайдың язган хаттары. Буранбайдың язган хатын укып, зар илайлар авыл карттары дигән сүзләр бар. Менә шундай кызганыч, әсиятмышлы ир уламаны турында был халык йыры инде. Мин үзем дә Алина ошо Буранбай сәсәннең авылыннан инде сыккан кешемен. Шуңа был Буранбай халык йырын сын күңелдән, дип әйтәм икән, сын йөрәктән ошо йырды башкарга яратам. Шуңа күрә ошо йырды бүгенге тамашачыларга йырлап ишетергә килә инде. Рәхмәт, Марсель. Ысынлап та был тарих, кызганыч язмыш хакында. Шулай итеп, кадерле достар, һезнең алда Башкортстандың атқаданган артисты Марсель Котоев башкаруында башкорт халык йыры Буранбай.
Zari layadar layadar